Алабуга халкы өчен көтүп алынган вакыйга шәһәрдән ниһаять автостанция эшли башлады. Элек шәһәр халкына автобусларны М7 трассасында көтәргә туры килде. Пассажирларга нинди уңайлыклар артты? Бу хакта киләсе репортажда. Берничә ел көткәннән соң яңа автостанциядән беренче автобус Чаллыга юл тотты. Алабуга халкына электрассада транспорт көтеп торырга туры килгән. Бу бина барлыкка килү белән без район эчендәге һәм шәһәрара автобусларны да бергә туплый алдык. Чаллы, Казан, Ижевский, Әлмәт маршрутлары бар. Авыллардан килүчеләргә транзит автобусларны көтеп тору мөмкинлеге барлыкка килде. Автостанциядә пассажирларга уңайлыклар тудырылды. 2018 елга кадәр биредә иске автостанция эшләгән, аны тотуга акча җитмәгәнлектән ябарга мәҗбүр булганнар. 4 ел көткәннән соң муниципалитет Чапаев урамындагы бинаны сатып алган. Ожидает централизация общественного. Киләчәктә республика буенча тулайым алганда җәмәгать транспортының үзәкләшүе көтелә. Шуңа күрә безнең барлык автобусларда исәпкә алына. Транзит автобусларда Алабуга аша уза. Билгеле бер график булдырыла. Барысы да пассажирларга күбрәк уңайлыклар тудыру өчен эшләнә. Яңа автостанциядән шәһәрара, районара һәм транзит рейслары йөри. Көтү залында уңайлыклар тудырылган. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр ихтыяҗлары да исәпкә алынган. Пандус урнаштырылган, заманча санитария узелы көйләнгән. Бераздан ана һәм бала бүлмәсен җиһазларга вәгъдә итәләр. Видео күзәтү һәм сак сигнализациясе системалары куела. Ну, здесь все красиво, удобно. Можно посидеть, подождать, кофе попить. Автобусы для нас это очень важно, потому что сельское население тоже и Лабуга постоянный, кто в больницу, кто по магазинам, кто какие другие учреждения, социальные, там МФЦ. Яңа объектка машина йөртүчеләр дә шат. Ужасно автостабильная. Элек билгесезлек бик күп иде. Хәзер һәркем графикны, вакытны алдан белә. Пассажирларга бик җайлы. Пассажирлар онлайн режимдагы графикны киләчәктә сайт аша күзәтә ала. Ул тиздән барлыкка килә. Әлегә касса янындагы мәгълүмат таблосы булыша. Автостанция ял көннәрсез эшли. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Алабуга.